Бүген білім күнендә қолларына шешек бәйләмнәре тотып, меңләгән бала беренче тапкыр беренче сыйныфка укырга килде. 7 меңнән артык укучы уку елын яңа мәктәпләрдә башлап җибәрде. Алар Чаллы, Әлмәт, Саба, Яшелүзән һәм Кукмарада ачылды. Тагын 2 мәктәпне Түбән Кама һәм Биектауда төзеп бетерәләр. Россия Федерациясының яңартылган мәгариф стандартлары нигезендә уку елы үзенчәлекле була. Гомум белем бирү учреждениеләрендә һәр атна Россия һәм Татарстан гимннарын яңгырату, әлемнәрне тантаналы күтәрү белән башланып китә. Сыйныф дәресләренең саны да артты. Укучыларда ватанпәрвәрлек хисләрен тәрбияләүгә, илнең дәүләт символларын өйрәтүгә, разговоры о важном дип аталган дәресләр үткәрүгә аерым игътибар бирелә. Яңа уку елында Россия Федерациясының дәүләт һәм милли бәйрәмнәренә, истәлекле даталарга багышлап, тематик ачык дәресләр үткәрелә. Тарихи Бородино көрәше темасына беренче дәрес 8 сентябрьдә узачак. Хәерле сәгатьтә булсын. Сезне барыгызны менә бүгенге матур бәйрәм 1 сентябрь яңа уку елы башланган көн белән тәбрик итәм. Барыгызга да исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, матур тормыш, гаилә бәхете, мәктәп бәхете, мәктәптә эшләү, мәктәптә яшәү, мәктәптә белем алу һәм тәрбия алу бәхете телим. Чөнки бу иң зур бәхетләрнең берсе. Яңа технологиялар кулланып, матур итеп, балаларны якын итеп, үз бала шикелле күргән укытучыларыбыз, җитәкчеләребез, әлбәттә, әти-әниләребез бар. Һәм аларга барысына да бәхет, шатлык телим. Яңа уку елы белән тәбрик итәм. Исән сау булыгыз. Изге еллар, изге уку еллары булсын барыгызга да.